Имеш 1552 жылда Қазанны жаулап алғаш Яғыз Иван патша вот вам место деп шәһәрнең исән қалған татарларына яшәү өчен қалған артындағы сазлыклы җирләргә күрсәткән. Шуннан бистәге бәрәсе барлыкка килгән. Әмма аңлашыла ки, бу тарихи риваят дөреслеккә туры килми. Мәсәлән, Казан ханлыгы чорында булак артында хәзерге Татарстан урамыннан башлап, аннан көнбатыштарак Үзәк базар тирәләрендә Крейш бистәсе булуы мәгълүм. Бу бистә рус ел язмаларында Слобода, Штыблат, Ураишево дип Казанның 1565-68 елларга караган йорт халык исәбен теркәү кенәгәсендә, ягъни Песовый кенәгәдә искә алына. Күрәсең, тарихи бистәнең атамасы кеше исеменә нисбәтле Яисә Мөхәммәд пәйгамбәр өммәтенә булган Крейшләргә бәйле барлыкка килгән була. Biz Rus yıl yazmalarında iske alınan Kazan Hanlığı çorындагы тарихи шәхескә бәйле Атуш мәчете дә, ягъни yıl yazmalarda ул Атучево мәчет дип искә алына. Шул Крейш бистәсендә хәзерге Тихвин чиркәү тирәсендә урнашкан булырга тиеш дигән фразда. Соңрак Казан яулап алынгач, монда рус халкыннан торган архиерей бистәсе аңа терәлеп бер ара 17 гасырда Крешин бистәсе иеша. Дөрес, ул узак гомерле булмыйча, шул гасырда язма документлардан юкка чыга. Соңрак Абдулла Тукай иҗатында да киң чагылыш тапкан 19 гасырда 20-нче йөз башында мәшһүр Печән базары урнашкан бу тирәләр кызганычка каршы әле тарихи археологик яктан начар өйрәнелгән килеш кала. Археологик разведка характерындагы башлангыч тикшерүләр исә 14-16 гасырларга караган материалны бирәләр. Шуны истәп торырга кирәк. Казан яулап алынганнан соңгы чорда татарларга шәһәрдә яшәү тыела. Бу ышанычка дәүләт хезмәтендәге 8 йомышлы татар гаиләсе генә лаек була. Элекке Крейш бистәсе җирләрендә Казан архиерына бирелеп, монда аның карамагындагы рус кешеләреннән, нигездә элекке крестьяннардан төрле җирләрдән күченеп килгән архиерей бистәсе яша. Татарлар исә калган артындагы сазлыклы урыннарга куып кертелә. Бистәнең тәүге халкы турында төрле фикерләр бар. Бер фикер буенча, ул Казанның 1552 елга яудан исән калган халкы, мәсәлән, элекке Крейш бистәсе кешеләр булырга мөмкин. Икенче фикер буенча, аңа Казанны ауылдан булышкан Касыйм ягы татарлары нигез сала. 1552-57 еллардагы милли азатлык көрәшен бастыруга булышкан татарларга бүләк рәвешендә бирелгән фикердә яшәп килә дигән фикердә. Кызганычка каршы бу мәсьәләгә туры ачыклык кертү өчен язма чыганаклар әлегә җитенкерәми. Кайым Насыри урамында урнашкан Мәрҗәни мәчете комплексы җирлегендә 2001 елда алып барылган археологик тикшерү эшләре барышында 16-20 йөзләргә караган культура катламнары ачыкланды. Бу уңайдан бер тарихи фактка тукталып үтәсе килә. 1742 елда дәүләтнең православие чиркәүнең ислам диненә, мәчетләргә һөҗүм көчәйгән бер мәлне миссионерларның мәчетләргә кайчан төзелгән дигән сорауларына бистә татарлары ата-бабаларыбызның әйтүе буенча 4 мәчетнең икесе Казан патшалыгы, ягъни Казан ханлыгы чорында, икесенең Казан алынганнан соң, әмма кайсы елларда төзелгәннәрен хәтерләмәләр турында бәян итәләр. Навойская бистә татарлар. Бу хәбәр хак булса, бистә ханлык чорында да булган булып чыкмыймы? Һәр хәлдә бистәнең ишу вакыты турында кабаттан бер уйланырга документаль нигез бар. 20-нче гасыр башының мәшһүр рус тарихчысы, хәтта бу бистәне Көнбатыш Европадагы еврей геттосы белән чагыштыра. Казанның 19-нчы гасыр Алман галиме этнограф Карл Фукс язуынча, әле шул чорда да, ягъни Карл Фукс яшәгән чорда да бу сазлыклы инку җирләр яз-көз айларында пычракка батып, урыны белән җәй айларында да кипми торган була. 1565-1568 елларга монда 150 йорт исәпләнә. Бистә эшләре белән моның өчен колониаль администрация тарафыннан билгеләнгән махсус кешеләр, рус дворяннарның булган, бояр балаларының булган түрәләр идарә итә. Чыганак йортларда бер юлы берничә, хәтта 10 гаиләнең тупланып тыгызлыкта җәй айларында күбесенең тирәк татар авылларына китеп торуларын турында бәян итә. Монда тыгызлыкны йорт торгызу өчен җир кысынкылыгы белән генә аңлатып була. Күрәсең, хакимиятның муаризалыгы булмаган, бу чорда бистә халкы күрәсең 1000-2000-нән артмаган. Мәсәлән, 1742 елда экстракттан күренгәнчә, бистәдә 665 ир-ат яши. Хатын-кызларына кушсаң, инде шул икегә тапкырлап, кайда шул 1000-1000 чыгабыз.
Бистә халкы күрәсең башлангыч чорда һөнәрчелек һәм игенчелек белән шөгыльләнгән. Ну, җәй айларында авылга китеп игенчелек белән шөгыльләнгән һәм һөнәрчелек белән. Монда да тыюлар булган. Мәсәлән, Казанны алганнан соң татарларга мәгълүм булганча тимерчелек эше белән шөгыльләнергә ярамаган. Корал ясау ихтималын күздә тотты. 1593 елда татарларны православие диненә чукындыру сәясәте көч алган бер вакытта, шул вакыттагы Казан архиерея Гермоген патшага шикаятендә татарларны чукындыруга бирелмәүләреннән, элеккечә ислам дине тотуларыннан, bizdə татарларның исә Кремльдән ут атар арада аның язуынча яңа мәчет торгызып куюларыннан зарлана. Bizdə халкы өчен тагын бер күренекле вакыйга ул 1660 еллар ахырыннан башлап Bizdə татарларына рәсми рәвештә сәүдә белән шөгыльләнергә рөхсәт ителде. Шуның белән татар сәүдә капиталына юл ачыла. Шул акчага соңрак мәчет мәдрәсәләр торгызыла, матбагалар ачыла, газета журналлар нәшрителә. 19 гасыр ахыры 20 йөз татар тәрәккыятенә материаль җирлек булдырыла. Әйтергә кирәк, икенче төп вакыйгаларның берсе дип атарга кирәк, менә 18 гасырда татар ратушасы эшли башлау Казанда. Bizdə татарлары, менә төрле документлардан күренгәнчә, аларның кабирләрен бастырып та чыгардык инде. Менә шушы ислам дине иреге өчен көрәш алып баралар. Берничә тапкыр патшага хатлар белән мөрәҗәгать итәләр. Мәсәлән, 1771 елда Муса Якубов һәм аның иптәшләренең татарларның патшага шикаят белән мөрәҗәгать итүләре иткән хатлары сакланган. Анда инде шул исламга ирекләр бирү турында һәм аны кысуга протест белдерелә һәм исламга ирекләр сорала инде. Әлбәттә, бу хатлар бөтенләй иссез калмый. Тукай безнең кичкенәдән үк менә зур урын алып тора. Безнең уеннар бар иде, менә шүрәле уены бар иде. Аннары инде безнең Тукай менә теге күргән Тукайны, бу сөйләшкән Тукайны ул каза артында әлдә гыйбарәләр бар. Мәсәлән, Иске Мәңгәрдә халык әлдә Тукайның менә армия коралларга барганда Иске Мәңгәрдә тукталып, анда күпмедер бер көндә торганын хәтерли, төрле сүзләр йөри. Аннары менә шушы Тукай буенча безнең әле эшлисләр бик күп. Алга таба, мәсәлән, аның шәҗәрәсен минемчә алга таба да ачыклатыла. Зәкия Рәсүлова бик зур эш башкарган заманда, менә Заһир белән дә сөйләшеп тордык. Монда безнең Тукай тематикасы буенча галимнәрнең, һәм әдәбиятчыларның, һәм тарихчыларның, һәм музей хезмәткәрләренең бурычлары эшләр бик күп. Әле Тукай